Туймазының килеп сыгышы турасында легенда. Мазы дигән бай яшәгән. Был бай өйләнергә уйлаган һәм туй үткәрүчесен Өсән елгаһы буен хайлаган. Шул туй үткән урында кала барлыкка килгән. Уны Мазы туйы, Туймазы дип атап йөртер булып киткәннәр. Район Бөгелмә, Бәләбәй калкулыгының үзәк өлешен алып тора. Башкортстан Республикаһының көнбайышында урынлашкан. Районыбызга 2 зур кала, Туймазы һәм Октябрьский калалары ингән. Туймазыла башлыса башкорт, татар, урыс, суваш, мари халкы яшәй. Туймазы районында 36 мәдәният йорты, 41 китапхана, 3 музыка, сәнгать, художество мәктәбе, мәдәният һәм ял паркы бар. Озынкөй төбәгара башкорт халык йортларын башкаручылар конкурсы Туймазыла үтә. 1996 елдан алып үткәрелә. 1997 елдан район кимәленнән сыга, хәзерге көндә төбәгара статусын яуланы. 100дән ашу катнашучысы була. Ассаламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Сәлам дуслар. Матур моң илендә тапшыруын хагындыгызмы? Әлбәттә сагынганнар. Менә без кышкы яллардан соң яңа көч, яңа сулыш белән республикабыз районнары буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм безнең алып баручылар, талантлы яуһәрләр менән таныштыручылар Марсель Мөсәвиров Һәм шибәр, матур Илгизә Муллабаева. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы данлыклы шәхесләре белән бай булган күп милләтле Туймазы районына багышлана. Без инде райондың үзәге Туймазы калаһына килеп йеттек. Һәм безнең беренче катнашучылар каланың үзәк паркында көтәләр. Матур моң илендә тапшыруының бүгенге чыгарылышы бик үзенчәлекле булырга охшаган. Без башлыйбыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтле Туймазы шәһәрендә яшәүче талантларыбыз. Исәнмесез! Хуш килдегез, кунаклар! Һаумыгыз. Кәйфләрегез шәпме? Шәп! Башлыйбызмы? Башлыйбыз! Әзерһегезме? Әзербез! Афәрин. Туймазы калаһы безне матур кояшлы көн менән каршы алды. Һәм вакытта озакка һузмайса катнашучылар менән танышуды башлайбыз. Безне инде бүген бик үзенчәлекле коллективлар, җырчылар, биючеләр, күп кырлы талант ияләре көтә. Һәм беренчеләрдән булып, менә сезнең алдыгызда тора безнең катнашучыларыбыз. Бик инде танылган коллектив дип әйтергә дә була. Районның һәр бәйрәме ансыз калмый, җидегән йолдыз ансамбле. Ничек кәйфләрегез? Менә сезнең ансамбльдә монда барса профессионаллармы, әллә бүтән өлкәдә эшләгән кешеләр дә бармы? Біздің ансамбльда түрлі һөнәр ияләре катнаша. Бездә студентлар да бар, эшчеләр дә бар, сатучылар бар, медиклар да бар. Бәгене сез күп тәҗрибә җыйган коллектив сектор була инде. Без сез бер нинди бәйрәм дә, бер нинди чарада үтмибездән, безнең катнашудан башка. Без бөтен бәйрәмнәрне бизәп, шулай чыгыш ясап, халыкны сөендереп йөрибез. Һәм инде менә бүген шулай безнең тамашачыларыбызны да үзегезнең җыр-моңнарыгыз белән сөендерерсез дип без ышанып калабыз. Менәдән биек тауларга ак иярләрне ауларга безне патша сайлап алды. Каршы килгән яуларга сезне патша сайлап алды. Каршы
Kilgen yollarla o kuşları görsen idi yollar düzülgen şokta şol ilerini görsen idi Uzak üzülgen şokta Süygenini görsen idi Uzak üzülgen şokta Aşka zarlı boylarında Yürüyemezler ey başlıklar Rizıka yazar ikenler Bıyıl şeşken başlıklar Rizıka yazar ikenler Bıyıl şeşken başlıklar Kar ormanın oryanında Barşığa bular ey kalıngan Mansubu sadı diysen de Biz bularız sağıngan Mansubu sadı diysen de Biz bularız sağıngan Mansubu sadı diysen de Biz bularız sağıngan Yemil ağay, sizden oşo instrumentiga quralığı nisip atala? Bu Saratskiy garmon deb atala. Bu garmonni men o'zim garmon masteri bo'larak o'zim ishlagan Saratskiy garmon bu. Men garmon masteri bütün turli garmonlarda o'ynayim da, jasayım da, remontlayım da. Siz qachon o'ynarga öyrendigi? Men 6 yoshdan o'ynay boshladim. So'g'ish chiqqancha men o'sha garmonchiyim. Mine bit talantlar qayda? Hurmatli televizor qaroshchilarimiz, mana Yamin og'ay, biz bilishimizcha siz bitingda bizning Boshqirdistonimizning ot qozongan san'at ishliklisi. Mana hozirgi kunda sizga necha yosh bo'ldi? 91 ga hali. Mana bit. Gina degan so'z. Onun siyag'ında hali sonlar var mı? Talla bilsa. Gil shular bilan quvonib, gil shunday ko'tarilgan kayfli bo'lib yashagansiz sizga. Amin amin. Buna bizning hozir endi o'zimizning davr bizga traditsiya bo'yicha berilgan o'zimizning xalqi boshqa tatan muzikasini saqlab, shularni yoshlarni o'rgatib, shu traditsiyani yoshlarga qoldirasi keladi. Amin. Mana bizning topshirig'imizning da maqsadi shunday endi. Her bir natsi o'zining traditsiyasini yaxshi bilirga tiyish, tilinde traditsiyani shu chaqindagina o'zining natsisi men falan natsi deb aytadi. İşte o traditsiyasini yo'qotsa, tilini yo'qotsa, u natsi tug'il. Hayda gidi Yemil ağay, özdürüp bir oynap yibere.
Hürmetli televizyon arkadaşlar, mene Tuymazı rayonunda, Tuymazı'nın şehirinde bu yaklarda danlap durgan Tuymazı Tatar Devlet Drama Teatrı var. Hem kilesi katnaşçımız da mene şul teatrının dandaklı aktrisası, yaş talantlı Alsu Valeyeva. Ne Alsu, sana da soru veresi kelem, sen indi teatrdan tugul biyu bilen de şugullanasın. Ol senin profesyonel iş mi, elle indi ol sana kumulunga hoş kitretirgen şunday bir şugul mu? Күңелгә хуш китерә торган бер шөгылем. Hem bizni hazır sen biyun bilen kuvandırasın indi. Әлбәттә. Хәерле көн. Кәефләрегез нисек? Яхшы. Әзерһегезме? Әзербез. Сезнең ансамблегез нисек атала? Безнең ансамблебез Сердәшләр дип атала. Безнең җитәкчебез менә Рәшит Авзалович Кашапов. Үзегез күреп торасыз инде безнең ансамбльдә бүгенге көндә барыбыз да хаклы, лаеклы ялдабыз. Шуңа карамастан без сәнгатьне, җырны, моңны яратабыз. Шуңа күрә без менә шулай җыелыштык, ансамбль создавать иттек һәм шәһәребездә үткәрелгән бер бәйрәмнән дә калмыйча чыгыш ясарга тырышабыз. Инде менә 2018 елда без халык исеменә лаек булдык. Котлайбыз. Hem indi halk ismi bilen hazır siz bize de үзегезнең җырларыгыз белән әйдәгез әле. Хәзер уйлыйбыз инде сезне үзебезнең җырыбыз белән бераз гына булса да сөендеребез дип. Әйдәгез. Biz ышанабыз, әйдәгез. Yanarım da seni sormasayım, sayrar yanarım da seni sormasayım.
Келесі катнашучыбыз барыгызга да таныш дип уйлыйм. Ул инде республикабызның күп конкурсларында катнашып, җиңүләр яулаган, экраннарда күренелгән, бик танылган җырчы. Ул инде безнең Гөлнара Шәйхетдинова. Безнең бәләкәй генә катнашучыларыбыз да бар. Һиңа ничә яшь? 13 яшь. 13 яшь. Музыкаль мәктәпкә йөрисеңме? Әйе. Атайың менән репетировать итәһегезме? Әйе. Димәк, безнең алда талантлы гаилә Алина һәм инде әтисе Дамир Хайбрахмановлар. Дамир, менә белеп бетте, кызың инде сине музыкаль мәктәпкә йөрим ди. Ә син үзең эш куармы, берәр төрле профессиядә өлкәдә эшлисеңме? Әле инде җыр белән генә шулай җырлап кына йөрисеңме? Yok Marcel, җырлап кына йөрмим. Мин үзем шофер эше белән шөгыльләнәм. Шофер. Менә бит. Әйе, музыканы бик яратабыз. Аның белән шөгыльләнәбез. Чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Димәк, син инде роль артында, бер кулда роль, икенче кулда баян белән, Дөрес, шулай Марсель. моңлы көйләргә җырлап, эшеңне күңелле уздырасың инде. Шулай Марcel, дөрес. Әйдә, Алина, уңыштар һиңа. Әйдә. Жырла, жырла дип әйтәсе сезгә нинди җыр кирәк. Жырла, жырла дип әйтәсе сезгә нинди җыр кирәк. Сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең алда җырларга сандугач кирәк. Ой җаный, сандугач кирәк. Ой җаный, сандугач кирәк. Уфа Казан юлларына болганалары шеши. Уфа Казан юлларына болганалары шеши. Болганалары шеши. Башларына мына төшә сездә буласы шеши. Ой җаный, сездә буласы шеши. Ой җаный, сездә буласы шеши. Ey mayute de jijide. Ey mayute de jijide. Ey mayute de jijide. Mayutende koydurmamız bizning yashga birlikte.
vajani bizning yezgimerde. Vajani vajani bizning yezgimerde. Bizning yıllar koyu ulen kora ko'targa kerak. Bizning yıllar koyu ulen kora ko'targa kerak. Ey kora ko'targa kerak. Jür bilmagan, jür sevmagan bizning tatarda sirak. Oy joni vajani bizning tatarda sirak. Oy joni vajani sen tug'ishlar kerak. Yaşargına sana zangar duha yeter hela Fatima turat hataya salgı kayıtıp kanatır bulhan Pireşerine Fatima Hando gastar hayrar hayyer tugay kakık tağına Sakar ile tugay
İlgize, sen mine bizning kelasi yaş qatnashchilarimiz bilan tanishmi? Yo'q, hali tanish tugul. Mana men seni anında tanıştırıp ötesi kele. Bu yaklarda bizning donliqli, ulguli biyo ansambli var, Sefer ansambli. Bütün Rossiya konkurslarini jiyib qaytgan ansambl ol. Hem onun yaş shunday eng ungan, eng tirish solistlarning birisi Aynur Qisildinov. Aynur, mana shunday tirish, ungan, shab biyishi bo'lirga, sen bizning tomoshachilarga nendek tilaklar tilar eding? Turishliq, tudimlik kerak. Молодец. Eydi, dertligini aytib bir biyib ko'rsatali. Ey biri bizge girmeyince yüreğim bozulmadı. Kapkasın çıkmayınca
aşılanmasın kişi. Kapkasın çıkmayınca aşılanmasın kişi. Ey bu azaplı kurmi kalmaz bir balası her kişi. Ey bu azaplı kurmi kalmaz bir balası her kişi. Aklı yandın balası çıkar kırga oynasın. Aklı yandın balası çıkar kırga oynasın. Der oynasın ilk oynasın gayrı taş bulmasın. Der oynasın ilk oynasın gayrı taş bulmasın. Kıyık olsa şalvarı çıkarıp salgalamak. Kıyık olsa şalvarı çıkarıp salgalamak. Sizni bilen birge bulgaç rəxətləndi canlarım. Sizni bilen birge bulgaç rəxətləndi canlarım. Siz kilgende oytudu, hujayinler vay buldu. Siz kilgende oytudu, hujayinler vay buldu. Hujayinnin vay buluğu bizge umaylı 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 buldu. Her bir rayonda özübizden yaratkan köngülli milli Habantoy bayramı ötkere turgan urun var. Bizning kelesi qatnaşçılarыбыз da Tuymazlı rayonunun Sabantoy uzdura turgan yerinde kütüp turalar. Onlarning repetitsiya yasaganlari bizga eshitilib tatıra indi. Biz kelib jetdik. Düşenlerini hiç yapmadım. Önleyenler alır kapatmadım. Türkçülerde yürüdüm, dünya kuyruğum. Sizden yakşılarını kapatmadım. Türkçülerde yürüdüm, dünya kuyruğum. Sizden yakşılarını kapatmadım. Oranları dinle uğra, yurtasınlar güle uğra. Bekliksiz şunsan efendilerimle, siz de düşünün gel uğra. Bekliksiz şunsan efendilerimle, siz de düşünün gel uğra. Benim yollarım gölgene, bir sokağın vesile alnına. Benim sirenlerim gölgene, bir sokağın vesile gölgene. Benim sirenlerim gölgene, bir sokağın vesile sizgene. Uyum düşenlerini hiç yapmadım. Dürüyenler aldım, kapatmadım. Bu çirkende yürüdüm, dünya kuyruğum. Sizden yakşılarını kapatmadım. Bu çirkende yürüdüm, dünya kuyruğum. Sizden yakşılarını kapatmadım. Sizden yakşılarını kapatmadım. Sizden yakşılarını kapatmadım. Ay afarin. Qaranglar, shunday dardli to'ylarda zaydaysan, bir biyib olinglar bir gala. Haydaysan, bir
Фәүзия апай, һеҙ үҙегеҙҙә ҡасан йырлау һәләтен астығыҙ? Мин үҙем туғандан тип әйтһәм дә була. Мин хайваларынан башҡорт ҡыҙымын. Минең атайым бик матур элек оҙон көйләрҙе йырлаган. Мына Ишморат Илбаков белән беҙ Ҡурайыс беләһегеҙҙер, аның белән бергә сәхнәлә бәләкәй саҡтан уҡығандан бергә уйнап йырлай торғайныҡ. Бәләкәй саҡтан уҡ сәхнәлә инде һеҙ. Бәләкәй саҡтан уҡ сәхнәлә. Хәҙер мына Туймазырына кейәүгә сыҡтым да, энзеләр белән бергә группалала йөрөйөм. Буш ваҡытығыҙҙа йөрөйһөгөҙ. Һәр пенсияда иркенләп йөрөйөм, йырлайым. Ярай, үҙегеҙҙең моңоғоҙҙо беҙгә лә бүләк итегеҙ. Күрүгеҙсә, бөгөн беҙҙең бәләкәс кенә талантлы ҡатнашыусыларыбыҙ бик күп. Әйе, менә безнең киләсе ҡатнашчыларыбыз да баянистлар квартеты. Күрәсме, шундай йәп-йәшләр, ҡулларында зур баяннар. Менә димәк, безнең милләтебезнең һәм дә инде безнең халык иҗаты әле бик күп йыллар яшәячәк дигән сүз. Әйдәгеҙ әле, йәшләребез, безне
bir dertlendirip jiberiz hele. Әйдәгез. Jigitler, tag'in o'ynab jib beraylik hali. Aytdingiz qizlar. Парижларга житсен деп, Парижларга житсен деп. Сәлем хатлары жибердім атпағым, сәлем хатлары жибердім атпағым. Кешке шәйдә қайтып житсен деп, кешке шәйдә қайтып житсен деп. От үстінде бик көп йөрдім атпағым, от үстінде бик көп йөрдім атпағым. Қайыш дилбегә тотып, қайыш дилбегә тотып. Бу дөньяда бик көп йөрдем атпағым, бу дөньяда бик көп йөрдем атпағым. Қайғы
Kaydır hasreti yutup Kaydır, kaydır, kaydır hasreti yutup Atayağında buğav var appağım Atayağında buğav var appağım Buğav, buğav, buğav kiseri var Buğav, buğav, buğav kiseri var Mamayma başlı gülmeye şappağım Mamayma başlı gülmeye şappağım Munki serge jırı var Munki serge jırı var Sağılma payın astımda appağım Sığılma payın astımda appağım Şeşin, şeşin, şeşin tahi bir matur Şeşin, şeşin, şeşin tahi bir matur Şeşişleri sarı aldın appağım, şeşişleri sarı aldın appağım. Sarı haydadı, sarı haydadı şılmadı. Sarı haydadı, sarı haydadı şılmadı. Yalar kukeyde görettim appağım Yalar kukeyde görettim appağım Paris, Paris, Paris'larda gitsin dit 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 Hürmetli televizyon karşılar, mine sizning oldingizda bik motor, talantlı, energiyasi toshib turgan ansambl chiqish jasadi. Sizning orada go'zal zotlar da bik ko'p, iratlar da bik ko'p, shunisi bik quvonchli. Sizning bilan tanishib o'tsak, bik shab bo'lar edi. Bizning endi ansamblimiz Tümenek deb ataladi. Chunki biz Tümenek avlundan. Ol bizning endi folklor, xalq, tatar ansambli deb ataladi. Ol bizning 2002 yilni uyushgan edi. Ol ilk axiratlar ansambli deb yuriydi, chunki yondagi opalar gana edi. Amina endi 18 yildan berilib, mana bizning ansamblimizga shunday motor yigitlar istalgach, biz uni Tümenek ansamblini aylantirdik. Шул тиклем матур агайлар, апайлар. Киемдәрегез матур, ялтырап тора. Шуларны үзегез тиктердегезме? Bizga endi bu kiyimlarni o'zi bizning Fanirovoyimiz tiktirib berdi. Ol bizning avuldoshimiz, Fanirovoyni bilmagan kishi yo'q. Ol bizga shunday yordam qo'llari suzib, bizning Tümenek ansamblini shunday motor kiyimlar tiktirdi. Bik quvonchli. Biz endi har bir qatnashuvchimizga telekanalimiz ismidan Motor Ming elinde degan diplom bilan o'ynatlaymiz. Istalikka shu topshiriq turida sizga. Rahmat zo'r etib, rahmat. Rahmat. Hürmetli televizyon karşılar, topshirig'imiz har minutdan qiza bora. Qatnashchilarimiz shunday talantli, ko'p qirlilar. Mana kelasi qatnashchimiz bilan sizni tanishtirib o'tasi kelar. Endi o'zingiz aytib o'tsangiz, u bigrakda durustroq bo'lar edi. Rahmat. Chaqiruvinizga. Men Yakupova Kaniza Temirgali qizi bo'lam. Men yozuvchi, talantli, shunday ko'p qirli oilada o'sdim. 3 yoshdan sahnada yurdim endi. Shundan endi yozmish yillari meni Tuymazi yoqlarına getirdi. O'zim Chishma rayoni Islaq avulida tug'ib o'sgan qizman. Bugungi kunda endi yozuv bilan shug'ullanam. Shug'ulim 4 kitap avtori, 5-si tipografiyada. Mana endi shunday motor Qrimda ko'rkam kishilar meni bezay, ular menga ilhom beradi. Mana bigrakda meni Bulat afandiga rahmatimni aytayim. U motor jurlarini yoza, o'rgatadi. Rahmat Shokiruvizga. Aytasiz endi sizning ijodingizni da tinglab o'tik. Rahmat.
Apakım iken, yumuşakım iken, yana gelin kulları. Salavat bereke ve aman yürüyen yılları. Akşamata vagayım, şabata başıtıyım. Sızlık iken koramayım, işe gülersin diyim. Akşamata vagayım, şabata başıtıyım. Sızlık iken koramayım. İşe gülersin Apakım iken, yumuşakım iken, yana gelin kulları. Salavat bereke ve aman yürüyen yılları. Akşamata vagayım, şabata başıtıyım. Sızlık iken koramayım, işe gülersin kıyım. Akşamata vagayım, şabata başıtıyım. Sızlık iken koramayım, işe gülersin İlgize, kararlı, sorarga da antam. Senin bağların var mı? Әлегә юк шул. Ә һинеке? Meniki de yok. Ama lakin ben şunday şiver kızlarım olsa, men dik şad bolar idim. Алла бирһә. Кызлар, һеҙҙең исемдәрегеҙ нисек? Чулпан, Чулпан, һинеке? Амина, Ә һинеке? Айлина. Йырларға яратаһығыҙмы? Әйе. Әйҙәгеҙ хәҙер һеҙҙең йырлағанығыҙҙы тыңлап үтәйек. Әйдәгез. Eydeyiz. Куян косқан куака, тиен бетте куака. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Тургай бил балын булган, көлгөн булса вак булган. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Куян косқан куака, тиен бетте куака. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Әйдә уйнап урайсың, күңелдәре булынсын. Күңелдәре булынсын. Ay aferin kızlar. Bik motor itib jırlab bizning televizor qarashlarimizni quvandırdınız. Hürmetli televizor qarashlar, men endi mene tanıştırıp o'tasim kela. Her ansamblga, jırchilarga, mene bizning barakeşliklerimizga, zo'rlarimizga motor itib o'yin qurollarida o'ynagan bizning akkompanyatorlarimizni tanıştırıp o'tasi kela. Bizning yoqlarda tanilgan, barsida bilgan akkordeonist ul Bulat Mahyanov. Hem de endi tanılgan Qurayshi Azamat Al-Muhammetov. Bizning sayohatimizni davom eta Raysa Nafikova. Raysa xonim, siz nendek jir bilan bizni quvontirasiz? Мені біздің жырлайшақ жыр таулар жыры деп атала. Tavlar jiri. Mana shu yalan bo'yinda tavlar jirin mung'landirib tomoshachilarimizni aytamiz. Quvontiramiz. Yüksek
тапшыруда җырчылар дуэтлары, курайчылар дуэты булды. Әміне баян белән гармон дуэты әлегә булмады. Сезнең алдыгызда бүтән уйна гармон конкурсларының җиңеп барган һәм дә инде барлык тамашачылар белгәндер дип тә уйлыйм. Фәрит Зиганшин һәм Зөлфир Шакиров. Әйсәле аларның уен коралларының моңнарын бергәләп тыңлап, күңелләребезне дәртләндереп җибәрик. Hörmətli televizor qarşılar, bugün tapşırığımızda biz indi xalq jırları, xalq icadlarını көп кенә ишеттек.
Менә безнең киләсе катнашчыбыз, алар менә үзләре икесе бергә бу дөньяга тудырган, шушы якларга багышланган, Туймазыга багышланган җыр белән чыгыш ясаячаклар. Әйдәгез, үзегез менән таныштырып үтегез. Мин Мөдәррис Мөхтәсипов. Кенә хәзер инде пенсионер, но без Булат Махьянов белән бергә бик күп кенә хәтсез генә җырлар иҗат иттек. Менә бу безнең хәзерге җырлашы җырыбыз. Туймазым дип атала, бу да безнең уртак җимешебез. Һез сәхнәләрдә бергә йырлап йөрисегез. Инде дуэт менән. Әлбәттә. Әйдәгез әле, Туймазы якларын данлап, Туймазы җырын башкарып җибәрегез. Мин бер гөлдә үстем тояп, кояшның җылынасы. Синең туфрагыңда туап, туган ягым Туймазым. Сөйкемле күркәмлегеңне күрдем күреп Туймазым. Биләдең күңел күремне ömürlükке Туймазым. Тәуге хисләрем бабынды, җиткәндә гомер язам. Тан урамнарында калды, яшьлек күзем Туймазым. Сөйкемле күркәмлегеңне күрдем күреп Туймазым. Биләдең күңел күремне ömürlükке Туймазым. Yürgen çaklarımda buldu, şiddilerde yalgızım. Canım gelsin tartıldı, uğan yağın Tuymazım. Sikimle kurkemliğine, kurdum kurup Tuymazım. Bileden kungil kuremne, ömürlükke Tuymazım. Bal kadar tarış hizmette, sinde bəxit yıldızım. Məngü yaşak biləşəkdə, sin yaşarıp Tuymazım. Sikimle kurkemliğine, kurdum kurup Tuymadım. Bileden kungil kuremne, ömürlükke Tuymazım. Sikimle kurkemliğine, kurdum kurup Tuymadım. Bileden kungil kuremne, ömürlükke Tuymazım. Bileden kungil kuremne, ömürlükke Tuymazım. Ay afarin, менә шулай җырлыйлар ул. Озын ки, һәм дә инде күп кенә башка конкурсларның да гран-при ясы булган. Шундый җегетләребез безнең. Әле генә сез баян, тальян дуэтлары карап үттегез, тыңлап үттегез. Хәзер инде сезнең алдагы безнең яшь, дәртле җегетебез Галимов Альберт алардан уздырам, алдагы тормышта тагы да шәбрәк, тагы да талантлырак баянист булам ди. Альберт, әйдә сиңа сүз.
сәяхәтебез безне Серафим авылына алып килде. Һәм безне бында ихлас йөзле ханымдар каршы алды. Әйе, без инде әз генә соңгара калып килдек. Шуңа карамастан безнең Серафим авылында яшәгән шундый матур коллектив, шундый матур шибәр гүзәл затларыбыз безне якты йөз белән каршы алдылар. Үзегезнең ансамбль белән безнең телевизор карашларыбызны таныштырып үтегез әле. Безнең Шишмә вокаль ансамбле 2013 елны председатель Совет ветеранов Аюпов Фарид җитәкчелегендә төзелде. Безнең музыкаль җитәкчебез Бадыкшин Раил. Без монда бик теләп йөрибез. Без авылларга чыгабыз, концертлар белән Сабан туйларына барабыз. Безне бик яхшы итеп каршы алалар. Без барабыз да бик шатланып, рәхәтләнеп йөрибез. Монда безнең коллективта 10 кеше. Барабыз да күңел ачып, рәхәтләнеп җырлап йөрибез. Бик ошый безгә. Иҗат белән яшәгән кеше ул бәхетле кеше була. Рәхмәт сезгә. Без дә шулай дип уйлыйбыз. Әйдәгез, хәзер сезне карыйбыз. Менә безнең киләсе катнашучыбыз Гөлира Гарифянова. Ул инде әле генә ансамбльдә җырлады, ә хәзер үзе безнең баянисыбыз белән бергә үзенең яраткан җырын безнең тамашачыларыбызга җиткерә. Нинди җыр булачак инде ул? Сандугачы. Сандугачы. Татар халык җыры.
Далларында этләп чыгардай булдым. Тактуга чыгып, арыктырды күз нурым, ялгызлыктан Илгизә, менә кара әле. Синең исеңдә калдымы? Бүгенге тапшыруда нинди телләрдә җырладылар? Бүген безнең башкорт телендә, Әйе. татар телендә сыгыш Әйе. яһаналар. Ә менә рус телендә әлегә булмады. Менә безнең киләсе катнашчыларыбыз районның күп милләтле икәнен раслап тора. Әйдәгез әле алар белән танышыйк. Дорогой наш коллектив, мы хотели бы сейчас с вами познакомиться и вы, чтобы представили себя нашим телезрителям. Наш коллектив называется «Народный коллектив, вокальный ансамбль «Русская песня». Мы недавно справили 5-летний юбилей. В нашем репертуаре русские народные песни, украинские, белорусские песни. Мы делаем поездки в Иглино, Иглинский район, Татарстан, Елабуга, Октябрьский и другие города, куда нас приглашают. И отрадно отметить, что зеленый свет дает нам Юрий Николаевич Стройкин, заведующий Домом культуры. Погуляем у ручья. Я твоей сегодня стала, а вчера была ничья. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Я люблю, когда пылаем, я люблю, когда горим. Я люблю, когда мой милый про любовь мне говорит. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Нет лета без июля, июля без цветов. Нет любви без поцелуя, поцелуя вся любовь. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Ой, рай, да тирдай да рай да, тирдай да рай да, тирдай да рай да да. Как бы не было тумана, не упала бы роса. Как бы не было любови, не болела бы душа.
тирдаридарайда-да. Ой, рай, да тирдаридарайда, тирдаридарайда, тирдаридарайда-да. Ой, рай, да тирдаридарайда, тирдаридарайда, тирдаридарайда-да. Ой, рай, да тирдаридарайда, тирдаридарайда, тирдаридарайда-да. Hürmetli tamaşaçılar, һеҙҙе киләһе ҡатнашыусы менән таныштырабыҙ. Һеҙҙең исемегеҙ нисек? Шәрифуллина Рүзиә. Үҙегеҙ тураһында бер нисә һүҙ әйтеп китһәгеҙ. Мин Шишмә вокаль ансамбленә 2 йыл йөрөп җырлайым, җырларга яратам, бәләкәй чактан җырлайым. Җырсыз яшәп булмай, җырсыз яшәй алмыйм. Тимәк, һеҙҙә йырманға һөйөү бала саҡтан килә һәм бала Бала саҡтан һеҙ сәхнәлә йырлап үттегеҙ. Әйе, бала чактан мин сәхнәдә гел җырлап йөрөйм, җырларга яратам. Ә бөгөн ниндәй йыр алып килдегеҙ? Бүген мин Җидегән Шишмә дигән җырны алып килдем. Әйҙәгеҙ, тыңлап үтәйек. Хөрмәтле телевизор караучылар, дорогие телезрители, представляем вашему вниманию следующую участницу. Представьте,
вас и вашего аккомпаниатора нашим телезрителям. Меня зовут Вера Кутузова, я солистка народного ансамбля «Русская песня». Мой аккомпаниатор Садыков Фаиль. Какой вы для нас, нашим зрителям, песню споете? Я хочу исполнить песню «Сибирский ленок». Сибирский ленок. Слушаем. Сегодня мне не весело, сегодня я грущу, как будто что потеряно, как будто что ищу. Куда меня знакомая дороженька ведет? На полюшка колхозное, туда, где лен цветет. Лен, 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 кругом цветущий лен, а тот, который нравится, не в меня влюблен. И я весною сеяла сибирский свой ленок. Его посеять вовремя, и ты ли мне помог? Так а чего ж не хочешь ты мне как тогда помочь? А чувства безответного страдаю день и ночь. Лен, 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 кругом цветущий лен, а тот, который нравится, не в меня влюблен. Остановлюсь я на поле, присяду, лен прибру и спрячу очень грустные глаза свои войну. Слезу, заметив горькую, мне мой ленок простит. И, может быть, по-девичьи со мною загрустит. Лен, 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 кругом цветущий лен, а тот, который нравится, не в меня влюблен, а тот, который нравится, не в меня влюблен. Борынгыдан килгән йыла, кунакларга йөрешү. Борынгыдан килгән йыла, кунакларга йөрешү. Дуслар белән җырлап биеп, бер сагынып күрешү. Дуслар белән җырлап биеп, бер сагынып күрешү. Эй, килдегез, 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 күрендегез. Эй, килдегез, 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 күрендегез. Кунакларга күңелләр киң, әйдә рәхим итегез. Кунакларга күңелләр киң, әйдә рәхим итегез. Сезнең якларда ничектер бездә шундый йола бар. Сезнең якларда ничектер бездә шундый йола бар. Кунакларны җырлап биеп, каршы чыгып алалар. Кунакларны җырлап биеп, каршы чыгып алалар. Авыз итегез, кунаклар, безнең кулдагы сыйдан. Авыз итегез, кунаклар, безнең кулдагы сыйдан. Иласлык билгесе булган, чәчәктән
Buna nisi gitip bizde ikmek, sek bilen karşı aldılar bizden talantlı katnaşıcılarımız. Әйе, шундый ямлы, гүзәл табигаты белән бай булган Кондра күл буенда, шундый матур костюмнарда, матур безнең катнашларыбыз. Без сезне бик шатбыз күрергә. Кәйфләрегез шәпме? Шәп! Безне озак көттегезме? Шуңа карамастан, кәйфләрегез бердә төшмәгәндер дип уйлыйбыз. Һәм шулай ук елмаеп безнең тамашачыларыбызны үзегезнең иҗатыгыз белән таныштырып үтәрсез дип ышанабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алдыгызда тагын бер ансамбль. Үзегезнең ансамбльгә турында берничә һүз әйтеп китегез. Безнең ансамбль башкорт йыры халык ансамбле дуслар дип атала. Biz 1991 елда барлыкка килде безнең ансамбль. Халык ансамбле исеменә 10 ел тулды. 2009 елда бирделәр. Шуңа күрә безнең быел 2ләтә юбилей. 30 ел оешуга, 10 ел халык йырын алуга, халык исемен алуга. Менә безнең коллективта шундый матур кызлар, апайлар, biz bik şadbız, bizge şulay kümek yürgenleri için. Biz folklor menen de, yer menen de bizim barıqla motor yerlaylar. Kızlar tağın neme isteyiniz mi biraz söz? Қалғаны инде сез жыр белән әйтеп бирерсез дип уйлыйм. Әйе. Әйе, менә безнең катнашларыбыз үзгәреп тора. Ә менә безнең кич буена, безнең Булат абый, ул инде барысында шулай бөтен коллективларны җырлатып, кич буе безнең экраннарда балкып торды. Әйдәгез әле бер Булат абыйга алкышлап башлап җибәрик әле. Һәм шу алкышлар белән сезнең дә җырыгызны тыңлап үтик. Әйдәгез. Яраткан yerimiz dostlar. Tanışırga dostlar bilen aşığım bilemeli. Müslüman kardeşlerime selamları demeli. Selamları demeli. Dostlar bilen dost yaşayırız. Dostlar bilen kurmeli. Dostlar bilen ömrü coşu ve hıttı verme. Dostlar bilen dost yaşayırız. Dostlar bilen kurmeli. Dostlar bilen yanlar diyor olsun ayda kumurdu. Zengin muhtar kuşlar hayrı hıttı taratmada. Niye bizge yırlamazlar el dostlarım bulanda. El dostlarım bulanda. Dostlar bilen dost yaşayırız. Dostlar bilen kurmeli. Dostlar bilen ömrü coşu ve hıttı verme. Dostlar bilen dost yaşayırız. Dostlar bilen kurmeli. Dostlar bilen yanlar diyor olsun ayda kumurdu. Yermanlar kullandım uğradım uylarım ses yazı duran elim yerlerimle bakarım yerlerimle bakarım dostlar bilen dost yaşayımız dostlar bilen kurmeli dostlar bilen ömrü yoğuşu ve hıttı verme dostlar bilen dost yaşayımız dostlar bilen kurmeli dostlar bilen yerler diyor olsun ayda kumurdu. Yerler kuterilen kırmızı kuterine Şarkılarında hasretinde Dik doğan yerlerine Dik doğan yerlerine Dostlar bilen dost yaşayımız Dostlar bilen kurmeli Dostlar bilen kurmeli Oşu ve hıttı verme Dostlar bilen dost yaşayımız Dostlar bilen kurmeli Dostlar bilen yerler diyor olsun ayda kumurdu Dostlar bilen yerler diyor olsun ayda kumurdu Dostlar bilen yerler diyor olsun ayda kumurdu. Шул тиклем матур күлмәкләрегездән дә матуррак үзегез. Әйдәгез һезне безнең тамашачылар менән таныштырып үтәйек. Һезнең ансамбль ничек атала? Касан барлыкка килде? Умырзая татар ансамблем 6 ел инде булды безнең оештырылганга. Без алда үткән барлык чараларда катнашабыз. Конкурсларда, ярышларда гел инде призлы урыннар алып барабыз. Эх, яшь чаклар бар иде. Киң урамнар тар иде. Киң урамнарны тар итеп йөргән чаклар бар иде.
яшьлек дәвам итә кызлар улларыгызда. Ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә. Үтә гомер үтә диләр, үтсә дә кайгырмыйбыз. Үтә гомер үтә диләр, үтсә дә кайгырмыйбыз. Әллә җырлап яшәгәнгә без бер дә картаймыйбыз. Әллә җырлап яшәгәнгә без бер дә картаймыйбыз. Ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә. Уйнап көлеп җырлап биек үтә безнең гомерләр, уйнап көлеп җырлап биек үтә безнең гомерләр. Бер кычкырып җырлап алсаң күтәрелер күңелләр, бер кычкырып җырлап алсаң күтәрелер күңелләр. Ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә. Күңелләргә моң килгәндә шулай җырлап алабыз, күңелләргә моң килгәндә шулай җырлап алабыз. Йөрәкләргә дәрт булганда шулай биек алабыз, йөрәкләргә дәрт булганда шулай биек алабыз. Ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә. Тарлар моны әйт тапмагын, тапмагыңа ни җитә. Тарлар моны әйт тапмагын, тапмагыңа ни җитә. Эш артыннан уйнап көлеп күңел зая ял итә. Эш артыннан уйнап көлеп күңел зая ял итә. Ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, ту-ту-ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә, рәт-титә ту-дерлик тәрәт-титә итәгенә. Вәт! Менә хөрмәтле телевизор караучылар, күрүегезчә, без Булат Галиевич белән шундый гүзәл, чибәр кызлар арасында басып торабыз, балкып торабыз, дәрт алып торабыз. Менә инде шушы коллектив белән танышып та үтәсе килә. Познакомьте, пожалуйста, наших телезрителей вашим коллективом. Наш вокальный ансамбль русской песни «Рябинушка». В этом году ему исполняется 30 лет. У нас в этом году юбилей. Мы лауреаты межрегиональных конкурсов, республиканских. Браво, поздравляем. И отрадно слышать то, что у вас 30 лет и еще много лет, чтобы радовали своих любимых поклонников и наших телезрителей. Спасибо большое. Ой, за вечера с полуночи, ой, да за вечера с полуночи, головка болела, ой, да головушка моя болела, ой, да головушка моя болела, гулять захотела, ой, да гулять захотела, ой, да гулять захотела, зеленую рощу, ой, поиграйте, мои гуси, ой, да позабавьте маму гостя дорогого, милого моего, гостя дорогого,
Кандыракүл буеннан ерак түгел генә бик тә матур табигатьнең бик гүзәл урынында Бишкура дигән авыл бар. Менә шул авылның батыр егетләре безнең тапшыруыбызда катнашырга дип күл буена килеп тә җиттеләр. Сез белән танышып үтәргә иде. Бөтен республикабыз сезнең кем икәнегезне белсен иде. Мин Хабибуллин Флүз булам. Үзчән сагынгат тугарагына 13 елдан бирле катнашам. Вакытларны бик күңелле матур үткәрәбез, җырлайбыз, биебез, халыкларның күңелен күрәбез, шунда үзебезнең дә күңел күтәрелә, яшәреп кайтабыз. Менә миңа хәзер 76 яшь, һаман да йөрим әле. Алда да йөрергә язсын. Амин. Исәнлек теләйм барыгызга да. Амин, амин, шулай булсын. Мин Сагади Фазит. Мин бу ансамбльгә әле яңа йөри башладым. Где-то бер ел була. Бүтән конкурсларда катнашабыз. Районнарда да, авылларда да грамотлар да алабыз. Менә алла берсә, әле исәп йөрергә дип торам һаман да. Мин Латыпов Факил, тоже Бишкура авылыннан. Шушы ансамбльдә 3 ел чамасы йөрим. Җырлайбыз, бүтән мероприятиеләрдә катнашабыз, бүтән бәйрәмнәрне концертсыз калдырмайбыз. Конкурсларда да катнашабыз, призовой урыннарда алгалайбыз. Ну, кулдан килгәнчә җырлап, күңел ачып, халыкларның олы яшьтәге халыкларны, борынгы җырларны ишетергә тырышабыз, борынгы җырларны җырлайбыз күбрәк. Үзебезнең телләребез унутылмасын дип, яшь балалар безнең ата-бабаларыбызның, карт-аталарыбызның җырларын ишетеп үссеннәр дип, менә борынгы җырларны җырларга тырышабыз. Татар халык җырларын. Менә монысы бик тә куанычлы. Безнең тапшыруыбызның да максаты шунда инде. Безнең халык иҗатын яшәтергә, тагы да баетырга һәм инде балаларга, оныкларга күрсәтеп, таныштырып барырга. Менә мин инде сезнең җырларга күчкәнче, сезгә уйнап торачак аккомпаниатор белән танышып үтәсе килә. Исемегез сезнең ничек? Минем Махасим. Илми Ахметов Махасим Мусалимович. Мин бу клубта 78 елда худрук булып килгән идем. Шуннан соң менә 11 ел эшләгәч, икенче мәктәпкә күчкән идем. Бары клубны ташламадым. Постоянно. Димәк, сез бик талантлы кеше, шундыктан инде сезне беркайчан да онытмыйлар. Ул да. Ансыз без кулсыз. Ярар, иҗади уңышлар сезгә. Хәзер инде сезнең җырларыгызны тыңлап үтик. Yo
yatmasam gidersin şol seni sağına terez açsan mine jile bolap içerme seni sağına terez açsan mine jile bolap içerme mine jile bolap içerme. Sırmanı boylarda yergen cakata Tığlar tığımı yırlar yıralatammadım Tığlar tığımı yırlar yıralatam Gözlerini tutarıp kararasana bala Zangır tağdan yavla balatan Gözlerini tutarıp kararasana Zangır tağdan yavla balatan Sarmanı bu kayalara Toğaya toğay Toğayını da suyuray Bere torla gayşola Toğayını da sayaray Bere toray İrtahasını da sayaray Geçimde sayaray Rahat yaşasınlar diyelim Sermanı boy kayları yaşalı falan Peşeneler gider bir zamanı şulu Peşeneler gider bir zaman Bir yaşavaları gayet gönüllü Ama ayrılışım bir yaman Bir yaşavaları gayet Ama ayrılışım bir yaman Ama ayrılışım bir yaman
Girdim kururmanlarga, kaldım karanlıklarga. Girdim kururmanlarga, kaldım karanlıklarga. Kazizi başlar soğuğanda, niga yaman sularda. Kazizi başlar soğuğanda, niga yaman sularda. Girdim kururmanlarga, kışkırıp jırlarga. Girdim kururmanlarga, der kışkırıp jırlarga. Bağırın birge bulsak sözü bir, ne görsek de sözlerge. Bağırın birge bulsak sözü bir, ne görsek de sözlerge. Girdim kururmanlarga, girmedim alanlarga. Girdim kururmanlarga, girmedim alanlarga. Kütüğüz koytırıldık illerde kalganlarga. Kütüğüz koytırıldık illerde kalganlarga. Kütüğüz koytırıldık illerde kalganlarga. Ковыльные степи, березы плакучие вдоль четырех дорог. Вы помните, в прошлом искал долю лучшую мой кочевой народ. Башкиры владели родными просторами, краше которых нет. Трудились, любили и счастливо жили в течение многих лет. Башкортостан, ты моя славная родина. Башкортостан, много дорог было пройдено. Башкортостан, ты как любовь моя вечная, гордость моя бесконечная, башкирская земля. Bir kimle dünyada yalnız yaşayalmay, dostluk bir neflinden üstün. Aydınlar şatlıkta birden bulup yaşayla seynenen Başkırtıstan. Yormuş yılda onun arağa utkermek, ayağına birbirimizge. Üzgün ruhlu bulup büyünüp yaşayıp gönül silemizde. Башкортостан, ты моя славная родина. Башкортостан, много дорог было пройдено. Башкортостан, ты как любовь моя вечная, гордость моя бесконечная, башкирская
афарин. Карагыз әле, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бөек Башкортстаныбыз турында безнең ике ансамбль шундый матур итеп җырлап башкардылар. Аларның дуслыгы менә шунда күренеп тора инде, кандыра якларының дуслыгы. Менә шушы җырны бу кем иҗат иткән җыр? Bilmem. Siz bulasınız. Özker kompozitör. Гәрәева Наҗия. Гәрәева Наҗия апа менә шундый кечкенә генә, бәләкәй генә гүзәл безнең Шибәр ханым шундый бөек матур җыр язган. Әйдәгез әле бергәләп алкышлап алыйк әле. Шундый рәхәт Илгизә. Әйтмәле. Шәк-шәкләре нинди тәмле. Шулай. Шулай да бит безгә кайтырга чыгарга вакыт җитте. Кара, син арадыңмы ул? Мин? Юк инде, Марсель. Шундай матур табигать кусагында. Талантлы кешеләр менән аралашу миңа күз һәм дәрт кенә өстәде. Шулай шул, миңа да. Тагы да ныгырак дәртләнеп, бу тормышның һәр минутыннан ләззәт алып яшиселәр килеп китте. Туймазы районы талантлары бик тә уңган һәм булдыклы булып чыктылар. Я Илгизә, без инде әкренләп юлга чыгыйк. Чөнки безне бүтән районнарда да тамашачыларыбыз, талантларыбыз, җәүһәрләребез көтеп торалар. Һеҙҙе киләһе сәйәхәттә көтөп ҡалабыҙ. Исән сау булыгыз. Һау булығыҙ.